Біздің ортақ ертібізға туыстарны жиярбыз біз. Бейіп жырлап көңіл ашып, әкиятлер сөйләрбіз. Текәйір фасыл итеп, Елға ярларын юа. Біздің батыр сақшылар күн-түн сақта тұралар. Бір кімне жәлләмешә, дұшмандардан сақлылар. Идел буе батырлары, Сіз жирлі сақлаушылар. Олым, сен инде хәрби эшләргә өйрәндең. Өйләнү турында да уйларга вакыт җитмәде микән? Каран инде шибәр кызлар. Сөймим мин аларны, әни. Көптән Идел буйларына hüҗүм ясаганыбыз юк. Соңгы hüҗүмнән соң күпме вакыт үтте. Идел җирләре мал туплагандыр. Таларга да, әсир алырга да җитәр. Әзерлән. Тиздән яуга китәбез. Җанга хуш чәчәкләр. Кайчан hüҗүм итәчәкләр? Менә онысын Хәзәр Солтан әйтмәде. Беренче булып үзебез hüҗүм итәчәкбез. Ул көтмәгән җиргә, Хәзәрнең нәкъ өненә. Ай, ой, хәрби эшләр өчен картайдым инде. Дружинаны җитәкләргә рөхсәт итче миңа, бөек князь. Әгәр син шундый кыю һәм хәйләкәр, яхшы хәбәр дә китергәнсең икән, сиңа дружинаны ышанып тапшыру куркыныч түгел. Тукта! Монда төн кунабыз. Идел җирләренә оч. Синең гаскәреңә каршы хәзерләр яман хәйлә кыра дип князьне кисәт. Идел җирләренә оч. Синең гаскәреңә каршы хазарлар яман хәйлә кыра дип князьне кисәт. Син миңа хыянәт итмәкче булдыңмы? Дошманга хыянәт итеп булмый. Син мине әти-әниемнән аерып әсир иттең. Һич кайчан мин синең кызың булмам. Тотарга һәм зинданга ташларга аны!
Атлардан төшәбез. Син нәрсә башлы? Ахмакландыңмы әллә? Мин әйттем, җәяүлибез. Күрәсеңме, нинди калын диварлар? Монда хәйлә белән алу кирәк. Aşe! Aşe! Aş!